Бүгін Тамыр телеканалы шаулап гөрләп тора. Не үшін тейгедме? Кастинг бара. Тамыр тапшыруларына шәп алып барусылар, хәбәрселәр, шулай ук рәссам хореограф эзләйбез. Тамыр йыр студияныһына балалар алабыз. Береһеннән береһе акыллы, үткер, зирәк, дәртле кызлар егетләр йыелган бында. Кастингка килүселәр арасында кескәй балалар да, мәктәп укучылары да, студентлар да бар. Уларның барыһы да алып барусы булу теләге менән яна. Һинең уйлавыңса, Тамыр телеканалының тапшыруларының алып барусыһы нинди булырга тиеш? Алып барусыһы оялмаска тиеш. Телевизордан, камеранан куркмаска тиеш, алсан булырга тиеш, гел алда гына булырга тиеш. Кастингка килүселәрде Тамыр йылы каршы алды. Дусларыбыз зур якты студияга инеп, үзләре менән таныштырды. Бында тәҗрибәле режиссер һәм мөхәррир апайдарыбыз буласак алып баручыларның телмәрен, камера алдында үзләрен тота белүләрен тикшерде. Бу сынаудар кайһы бер кызлар егетләр өчен бер дә авыр булмагандыр. Чөнки улар тап алып баручы һөнәрен үзләштерергә бала сактан хыялланган. Ни өчен һин Тамыр телеканалының алып баручыһы булырга теләйһең? Яңгына апайдарга әйтеп үткәйнем. Мин бәләкәй сактан Тамырдың тапшыруларын яратып караным. Кастинг тураһында күреп калдым да, үземдә һынап карарга булдым инде. Үзеңдә нинди тапшыруда һынап караң килә? Сәңгелдәктәлер дип уйлайм, чөнки мин балаларны бик нык яратам. Күп кенә кескәй дусларыбыз да Тамыр йыр студияһына йырларга йөрү теләге менән килгән. Уларның һәр береһе зур сәхнәләрдә сыгыш яһарга, эстрада йолдызлары менән бергә йырларга теләй. Һәм шуңа күрә лә улар кастингка ныклап әзерләнеп килде. Һин кастингка нимә эшләргә килдең? Шигырь сөйләгән, йыр йырларга, әкият сөйләргән. Һин Тамыр йыр студияның нинди йырларын беләһең? Әсәй менән гөл тыкта. Афарин, Тамыр каналының тапшыруларын яратып карагандары, йырларын белүләре лә бик нык куандырды. Тиздән һигез тиҫтәнән ашыу бала араһыннан иң дәре һайлап аласактар. Кастингка килгән дусларыбызның киләсәктә йондыз булып китеренә ышанып калабыз. Яңа алып баручылар менән тиздән Тамыр тапшыруларында танышырбыз. Шуңа күрә безнең эфирҙарҙы ҡалдырмай ҡарап барығыҙ. Азаль Хөсәйнова, Александр Лысенко, Тау-Тау хәбәр өсөн.